Хәерле сәгатьтә Сәлам каналында Ишембай яңалыктары, студиялы Алина Сәдридинова. Бүгенге сыгарылышта. Районда Туратау мирасы район кала фольклор фестивале бара. Ишембайда ел укытучысы 2021 муниципаль район конкурсын йомгаклау тантанаһы үтте. Балыксылык башкорт халкының иң борынгы шөгыле. Шәфкать туташы, мактаулы һөнәр. Белеүебезчә, Башкортстанда 2020 елда үтәргә тиешле 6-нчы Бөтә дөнья фольклориадаһы башка күләмле саралар кебек үк эпидемиологик хәлгә бәйле быелга күчерелде. Муниципаль районда ошо сарага әзерлек сиктерендә Торатау мирасы район кала фольклор фестивале бара. Был бәйге республикала халык фольклорын пропагандалау белән бергә иң яхшы коллективтарны һәм яңгыд башкаручыларны асыклау максатын куя. Бигрәк тә был юнәлештә һуңгы вакытта онытылып калган гореф-гадәтләрне, халык уеннарын, авыз тел иҗадын өйрәнү һәм тергеҙеү мөһимлеге кызыл еп булып үтә. Мәртәбәле бәйгенең Эткыл авылы мәдәният йортында башланып китүе юкка гына түгел. Сөнки тап ошо авылда, районда, республикала танылыу яулаган йырсылар, бейеүселәр күп. Бұл көндө райондың 8 авыл фольклор ансамбльдәре баһалама агзалары игътибарына иң сагыу йөкмәткеле сыгыштарын тәкъдим итте. Biz үзебезнең фольклорыбызды, телебезне, мәдәниятебезне, рухыбызны һаклап алып калырга тиешбез. Шул әлеге мына бүгенге сарала инде асыл тантанаһында ярылып ята. Сынапта кеше күңеле шул тиклем әле дәрәү күтәрелгән. Бөтәһле ихлас күңелдән катнашалар, йырлайдар, бейдер. Конкурста авыл билемәләре коллективтары, мәдәният, белем бирү учреждениялары һәм башка оешмалар вәкилләре төрле жанр өлгеләре менән сыгыш яһай ала. Бәйгесләргә хан һәм яшь ягыннан сик куелмаган, ягъни балаларның да катнашу мөмкинлеге бар. Шулай ук халык иҗатының айрылгыһы бер өлеше булган бидәү кулланма сәнгате өлгеләре багланасак. Бұл фольклорга йөрүбез шул булды. Кызлар, яшь кызларды әйдә апай барайык дигәс, барайык дип тә тормайбыз. Йөрибез үзебез. Ул без яшәрәбез, шатланып йөрибез. Безнең бұл әлеге бүген күрһәткән фольклор килен һавай күрһәтү. Без авылга төшкән һәрбер киленде ошай матур итеп киенешеп, үзебезчә башкортса каршылайбыз килендәребезне. Ысынлап ташлайбыз. Менә шуны без әле күрһәтергә тырыштык. Костюмнарда үзебезнең аксаларыбызга вис алабыз, түшелдерекләрдә үзебезнең кулларыбыз белән эшләйбез. Кашмауларны бана кыш көне үзебезгә кашмаулар эшләп кийдек. Бүтән нәмәне үзебезнең кулларыбыз белән эшләп, һөенә халыктарны һөендереп, матур итеп караган авылында йөрибез. Бұл конкурста без кызлар белән дәррәү катнашырга булдык. Конкурс турында ишеткәч тә күмәкләшеп, йыелышып, репетицияларга йөреп, кисләрен баянислар эдләп, баянислар авырып китте, шам баянислар эдләп табып, күмәкләшеп, әдилләнеп, бана ошо конкурска җиңәбез дип килдек. Туган еребездән, ата-бабаларыбызның бай йолаларын, авыз тел иҗатын сагылдырган Торатау мирасы район кала фольклор фестивале 17 мартка тиклем дәвам итә. Ә конкурста иң яхшы дип табылган фольклор коллективтарын 29 апрельдә кала мәдәният йортында гала концертта күрә аласакбыз. Башың кара буяң зифа күзеңдә кара һинең, кара күзләреңә карап йөрәгем яна минем. Хәнә Максутова, Илназ Беккужин, Ишембай хәбәрләре. Шәфкать туташы. Был хезмәт түрі сагыштырмаса яшь. Шәфкать туташы бары буат ярым элек барлыкка килгән. Хәзер иһә уның бурыстары яу яланынан алып, тыныс тормышка тиклем тарала. Исеменән күренеп торуынса, был һөнәр ияләренең эше иң тәү сиратта шәфкатьлелеккә корылган. Күңелендә мәрхәмәтлеккә, миһербанлыкка, изгелеккә урын булмаһа, был өлкәлә эшләүе бик авыр икәнлеге көн кебек асык. Етмәһә, сюжет героебыз психоневрология интернатында эшләүсе Рәйлә Мөхәммәтова һәмак көндәлек эше каты авырулар менән бәйле булганда яуаплылык икеләтә арта.
Ак халаттардан бүктәлегеннән башлап сирлегә тәгаен һәр даргының вакытында кабул ителүенә тиклем бары өсендә шәфкать туташы явап бирә. Эш мәшәкатьле, талаптар катгый, яуаплылык югары. Бұл һөнәрдә һайлагандардың ошы һынауларга каршы тора алмаганы ла осрай. Шәфкать туташы һәләте булмыштан ти Рәйлә Хажи кызы. Монда эшкә килдем, направление буенча элек яшь специалистларны җибәрә торганнар бит инде по направлению. Шуның буенча мин эшкә килдем. Хәзер инде 38 ел эшләвемә шушы интернатта. Шуннан бу интернатта инде эшләргә бик яраттым, өйрәндем. Коллектив безнең сплоченный, әйбәт. Бер-беребезгә изгелеклебез, бер-беребезгә игътибарлыбыз. Шулай итеп матур итеп эшләп ятабыз инде. Шулай булса да әле пенсияда булса да эшләп йөрим әле. Медицина хезмәт күрһәтмәй, ул һаулык хагында тора. Шугала Рәйлә Муканаева үз бурусын сир даулауда гына түгел, авыруларның сырхауларын тыңлау, уларның күңел торышын хәстәрләүдә лә күрә. Үз вакытын йәлләмәй, палаталар буйлап йөреп сыгып, унан ниндәйдер ярдәм көтеп торган авырулар белән һөйләшергә лә вакыт таба. Шулай көн һайын. Шәфкать туташы эшләгән Ишембай психоневрология интернаты 1981 елда асыла. Барлыгы 252 хезмәткәр, рәхимлелек, социаль хезмәт, медик, педагогик коррекция бүлекчәләрендә көне-төне авырулар хагында. Максаттары ла изге уларның. Основной целью нашего учреждения, нашего интерната является улучшение качества предоставляемых государственных услуг опекаемым учреждениям. Пропаганда здорового образа жизни, вовлечение занятиям физкультуры, спортом, туризмом. Интернатта дәваланучылар кадимге тормыш белән яшәй, телевизор карай, китап укый, төрле спорт ярышларында әүдем катнаша, бер-бере менән һәйбәт мөнәсәбәттә. Сөнки тәүлек әйләнәһенә улар менән Рәйлә Муканаева һәм уның кеүек үз эшен яратып башкарган медицина хезмәткәрләре. Эшемә шул тиклем өйрәнгәнмен, ни тиһәң дә 32 ел аз гомер түгел. Яшьлегем кире кайтып, яңынан һайлау мөмкинлеге бирелһә лә, тап ошы юлда һайлар инем. Ти үз һөнәренең остаһы Рәйлә Муканаева. Хәнә Максутова, Илназ Беккужин, Ишембай хәбәрләре. Ишембайда ел укытучыһы 2021 муниципаль район конкурсын йомгаклау тантанаһы үтте. Укытучылык эшенә тугрыларга байрам кәефе бүләк иткән зур сара булды ул. Һөнәр осталыгына ярышта быел барлыгы 40 педагог катнашты. Улар асык дәресләр үткәрде, мастер-класслар күрһәтте, финалга сыккандар мәгариф проектларында, түңәрәк өстәлдәрдә катнашты. Ел укытучыһы һөнәри осталык бәйгеһе байтак елдар үткәрелһә лә, үзенең әһәмиятен югалтмай. Укытучылар һөнәри осталыктарын арттыра, бер-береһеннән өйрәнә, тәҗрибә туплай. Әйткәндәй, һуңгы елдарда башкорт теле һәм әдәбияты, рус теле һәм әдәбиятыннан белем бирүселәр, шулай ук яшь укытучылар сара сиктәрендә айрым һынау тота. Әйтергә кәрәк, һәр педагог алдына куелган максатка өлгәшүгә зур яуаплылык менән карай, бар осталыгын халып әзерләнә. Тотыш мәктәп коллективы иҗади эшкә кушыла, үз вәкиленә терәк була. Шуныһы куаныслы, районыбызда үз эшенә мөкибән киткән иҗади карашлы укытучылар күп. Инде нисәнчегә узгарылган ел укытучыһы район конкурсыла тап шуны ратлай. Бәйге барышында үдәрен заманга ярашлы укыту методикаһын камиллаштыру өстендә эшләүсе, үз эшенең остаһы булырга ынтылучы, хезмәтенә иҗади караучы укытучылар буларак күрһәтте. Бәйгесләрдә район советы рәисе Галина Баканова һәм мәгариф идаралыгы начальнигы Илшат Исмагилов ихлас котлап үтте. Улар артабан республика кимәлендә район данын яклаясак укытучыларга кәңәшләрен җиткерде һәм уңышлар теләне. Яшь артистлар сагу концерт номерлары бүләк итте. Бүләкләү тантанаһыннан һуң тәҗрибәле укытучылардан тәэсиратлары менән бүлешүен һоранык. Мин был конкурста тәүге тапкыр катнаштым. Һәм үзем өчен бик күп хабактар алдым. Шу конкурста үткән сакта нидә генә авырлыктар юлымда осраһа ла бирешмәскә тырыштым. Бұл конкурста катнашуда ярдәм иткән коллективыма зур рәхмәтлемен. Алда республика кимәлендә һынау көтә, тулкынлану бар, ди Зөлфия Таштимирова. Хәнә Максутова, Арсен Рахмангулов, Ишембай хәбәрләре. Балыксылык башкорт халкының иң борынгы шөгыле. Һуңгы вакытта онытылып барган шөгыльдә тергеҙеү эше менән янып йөрөгән кешеләрнең арабызда булыуы һөйөндерә. Шундыйҙарҙың береһе ул Фәнис Зөбәйеров. Беҙҙең ижади төркөм балыҡсының эше менән яҡындан танышыу өсөн Верхотор яҡтарына юлланды.
2013 елдан бирле балыкчылык менен шөгыльләнгән Фәниз Зөбәеров былтыр Верхотур авылында буа барлыгы. Элек был ердә балыкчылык хуҗалыгының эшләү турында белеп кала. Кызыкны билемәне күрергә килә. Балык үрсетү нияте тап шунда туа. Эш шарттары шәптән булмаһа, Зөбәеров югалып калмай, участканы төзекләндергә тотына. Дөйем майданы 28 гектар тәшкил иткән ердә эшкуар 49 елга куртымга ала. Куртымга алынган участкала инкубация цехы төзелә. Хуҗалыкта үз эшен һәйбәт белгән, балыкчылык белән күптән шөгыльләнгән кешеләр эшләй. Мен бага тиклем баластырма балык хуҗалыгында эшләнем 10 ел. Жан Фәниз Ильич Сакырга монда келдим. Грантка 3 миллион грант оттук. Трактор алдык, косилкалар, извозчиклар. Меңә ул окшай. Тракторда йөргә, балык ташырга. Балыкчылык хуҗалыгы эшчеләре тиҙәр ала. Тор елга аша һалынган емер күперде һәм гидротехник ҡоролманы тергеҙә. Яр буйҙары төҙөкләндерелә. Фәниз Зөбәеров үҙе Федоровка районынан балыксылык менән күптән шөғөлләнә. Башҡортостандың ауыл хуҗалығы министрлығының агро-стартап грантына ия була. Грантта отҡан 3 миллион һум аҡсаға етерлек техника һатып алған эшҡыуар дәртләнеп китә. Хәҙерге ваҡытта 10 боаның 6-һы тулыландырыла. 3 боаға һаҙан балыҡ сибәрәһен ебәргәндә инде. Хуҗалык яңы гына эшләй башлауға ҡарамаҫтан, Татарстанға һәм Ырымбур өлкәһенә ауылдырыҡтар һата. Ауылдырыҡ ҡарышлауығын етештерүҙе 20 миллион берәмеккә еткереү планлаштырыла. Уның бер өлөшө һыу ятҡылыҡтарына ла ебәреләсәк. Быйыл Гүнсел 6 тонна тауар балығы һәм инкубация цехынан 6 миллион ҡарышлауыҡ, 60 мең һаҙан силбәрәһе алған. Мына был буала 25 тоннаға яҡын балыҡ эшләй ала. Әлеге ваҡытта 4 тоннаға яҡын балыҡ бар. Эшселәр бына ошо буаға килеп алып, тере балыҡтар тотоп, магазинға оҙата. Быйыл 2 тонна балык һатылганда инде. Тагы ла 4 тонна тере балык һатыу күҙ уңында тотола. Тере балыктарҙы һатыу өсөн магазин асылған. Һаҙан балығының хаҡы юғары түгел. Һатыусы Илмира Субханғолова һатып алыусыларҙы яҡты йөҙ менән ҡаршы ала һәм оҙатып ҡала. Верхотур ауылынан гына түгел, алыҫ райондардан, ҡалалардан да балык яратыусылар килә ти ул. Алдағы йылға 21-нче йылға 20 тонна тере балык, продуктивный балык дип әйтегәндә товарный балык үстерергә ният итәбез. 15 тонна малек. Шулай ук эшләнәчәк бит инде инкубация эшләре, личинкалар эшләнәчәк. Ну, алдағы планнар буенча карпны тере килешкәнә сатып булмый, сораучылар бар, киптереп тә сатачакбыз Алла берсә. Шулай ук планнар бар, тагын әзрәк хөкүмәт ярдәме булса, берәр төрле агростартап формалы, может быть, консерв цехында эшләрбез. Консервировать ителгән карп бигрәк тәмле. Үҙ эшен яратып башҡарған эшҡыуарҙың киләсәккә пландары ҙур. Уларҙың тормошҡа шуңына шик юҡ. Тап Фәниз Зөбәеров кеүек йүнселдәр генә үҙ маҡсатына ирешеүсән. Хәнә Маҡсутова, Илназ Бекҡужин, Ишембай хәбәрҙәре. Ошоның менән яңылыҡтар сығарылышы тамам. Беҙҙең ижади төркөм һеҙҙең менән киләһе осрашҡандарға тиклем хушлаша. Һау сәләмәт булығыҙ.